Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Ульяновск шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Амирова Йылдыз Загид кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Йылдыз Исмаилова, уллары Алмаз, киленнәре Алина котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Минем яраткан тормыш иптәшем 1968 елның 18 гыйнварында Татарстан Республикасы Буа районы Кырыксадак авылында якты дөньяга аваз салган. Сөеклем, бәхет шәшкәм дип атарга рөхсәт ит сине. Мин бик бәхетле үз гомеремдә сине очратып гаилә корганыма. Син олы йөрәкле, киң күңелле кеше. Инде менә ничә еллар кулга-кул тотынып, күзгә-күз карашып, гомер кичерәбез. Син барлык шатлык борчуларны уртаклашып, иреңне хөрмәтләп яши беләсең. Шуңа күрә дә гаиләбез ныклы, йортыбыз ямьле, балабыз тәүфыйклы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Бер-беребезгә терәк, кирәк булып, язсын игелекле гомер итәргә. Насыйп булсын гомер көзебездә бергә парлап, тигезлектә яшәргә. Пар канатым булып яшә мәңге, сөю хисең бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчан да өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Әни, инде дистәләгән еллар мин шушы татлы сүзне назлы килеш кабатлап иң кадерле кешемә эндәшәм. Ул да миңа балам дип, яратып, бар йөрәк җылысын биреп дәшә. Миңа тормыш бүләк иткән, бөтен йөрәк җылысын биргән, минем өчен тынгысыз көннәр, йокысыз төннәр кичергән газизыма нинди генә теләкләр теләсәм дә аз булыр сыман. Тормышым бизәге булган әнием матур да, батыр да, мәрхәмәтле дә, изге күңелле дә. Инде зур үсеп, үзем дә күптән түгел генә гаилә кырсам да, барыбер төпле киңәшләр сорап синең янга киләм. Синең һәр чак мине аңлаганыңны, ярдәмеңнән ташламавыңны беләм. Син гаилә учагын, тынычлыкны саклаучы. Мәхәббәтең, сабырлыгың, назың һәм ниләр генә кылсак та гафу итә белүең өчен синең алда баш иям. Синең иңнәрдә бик зур йөк, гаилә мәшәкатьләре дә, һөнәри эшчәнлектә, бала тәрбияләүдә булды. Алтын куллы, җылы йөрәкле фәрештәм. Матур бәйрәм белән сине котлап, яратам дип әйтәм. Һәм синең алдыңда түбән генә башымны иям. Зур өметләр баглыйм. Алда син мине яратканча, киленең Алинаңны да үз кызың сыман күреп, бергә уртак тел табып яшәрсез дип. Син аңа сердәшче, дус һәм әни дә була алырсың. Ул да сине бик хөрмәтләп яши. Безгә күрсәткән бар ярдәмең өчен дә олы рәхмәт укыйбыз, сөеклебез. Әни миңа тормыш бүләк иткән, балам дип назлап үстергән, кечкенәдән биргән киңәшләре китми әле һаман күңелемнән. Әниләрнең изге догасында үтә узын еллар арасы. Аклап аның изге фатихасын миңа әле алга барасы. Кирәк чакта ырышты да мине, мактады да кирәк чагында. Тоеп яшим әнием җылысын, чәчәк атып яшьлек таңында. Киләчәккә миңа ишек ачты, кулга биреп алтын аскышын. Бергәләшеп, гаилә учагында без үрәбез тормыш баскычын. Әниемә чиксез бәхет телим, кайгы күрми озак яшәсен, язгы кояш кебек нурлар сипсен, җәйге яшен булып яшнәсен. Хөрмәтле Йылдыз Загитовна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләктә бары сезнең өчен генә яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Yazlar mına üzet tügele Yaratkanın Yenişimden Yaratkanın Her şok yanımda Mini şanan Ömür boylarından Bәхетле yaşar biz tağından Yaratkanın
atlagandan, bir şatlıkны iki itkende, Araçlardan anlap yaşau kirek, Yokta kileşekni kütkenden, Yaratkanın yanışımdan, Yaratkanın her şok yanımda, Mini şanan ömür boylarından, Bäxitli yaşar biz tağından, Yaratkanın yanışımdan, Yaratkanın her şok yanımda, Mini şanan ömür boylarından, Bäxitli yaşar biz tağından. Məhəbbət deyib yangan yüreklerge, sabırlıkmı birsin bir Xuday, Birge bolunun kaderin bilir, Turmuş yolun öter biz şolay.